Бикметова Хашия Шакировнага яз башы белән олы сөенечле бәйрәм килде. Шул уңайдан бәйрәмен бизәп аңа алда улы Наил, килене Альбина, аны Галия, кодагылары Марат Яхевич, Гөлшат Камиловна да үз котлауларын юллыйлар. Сөекле фәрештәбез бүген үзенең картлыгының түренә аяк атлап горур килешкерә. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әтиәниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагың, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап яратабыз дип әйтәбез һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син кияү киленең өчен дә кайнана түгел, әсердәшче, дус һәм әни була алдың. Алар да сине бик хөрмәтләп яшиләр. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Котлы булсын әнкәй туган көнең, сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни, йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Кадерле, хөрмәтле кодагыебыз, сез ыгы-зыгылы тормышта, без якыннарыгызга да вакыт табып, һәр вакыт улы күңелле һәм мәрхәмәтле булып яшәп киләсез. Без моның өчен мең рәхмәт укыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күркле уссын. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка төренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диебез. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та, күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Хөрмәтле Хашия Шакировна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз,
жырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр